Мин бәхетле һинең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык куаныстар менән яшәһәксе гомергә, яшәһәксе гомергә. Карашында күңелемде күтәрә, бергә еңел, бергә рәхәт, һынауларны үтәргә, һынауларны үтәргә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йондыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йондыз ул тормыш дигән юлларда. Миңа бит ул һин кәрәк, һиңа бит ул мин кәрәк, яшәһәксез үрләп кенә һәр вакыт булып терәк, һәр вакыт булып терәк.